TMTV. Сәлем дуслар, ең көркем сатларыбызны үтеп кеткен 8 март бәйрәме белән котлыйм. Әмнә егетләрне 8 март үтүе белән чын күңелдән тәбрик итәм. Һәм яшьлек тавышының бу чыгарылышында без матур бәйрәм турында сөйләшербез. 8 мартка нинди бүләкләр бирергә, хатын-кызның күңелен ничек күрергә? Димәк, мин Лиана тапшыруны башлыйм. Айрат Гариев бүген хит парадыбыздан төшеп кала. Айратка уңышлар, әлегә аның клибына тукталыйк. Хөрмәтле дуслар, сезгә хәерле юллар. Yıllar үтә, яшәп өлгерәсе, булдырасы килә һәр кемнең. Мизгелләрдә тормыш тулылыгы, кабатланмый үткәне киткәне. Хыялларының чиге югаларының, бүгенге көн синең кулыңда. Ак теләкләр, сау бизәкләр япсын, киләчәккә барыр юлыңда. Хыялларының чиге югаларының, бүгенге көн синең кулыңда. Ак теләкләр, сау бизәкләр япсын, киләчәккә барыр юлыңда. Иң яхшы бүләк ул җыр. Алдагы музыкаль композицияны кабул итеп алыгыз. Татмус ТВ телеканалында премьера. Күзләргә караса да, синең юлың башка, минем юлым башка. Бер үк юллар безнең өчен булмаса да, әйтелмәгән сүзләр барын беләм. Син башканың яры ансын күрәм. Бергә булу мөмкин түгел икән. Тик нигәдер һаман сине сөям. Күңел елый инде, син юатма мине. Икебез дә язмыш кочагында. Урап сагышларга, юлыгып ялгышларга, янабыз бит дөрләп сөю чагында. Әйтелмәгән сүзләр барын беләм. Син башканың яры ансын күрәм. Бергә булу мөмкин түгел икән. Тик нигәдер һаман сине сөям. Әйтелмәгән сүзләр барын беләм. Син башканың яры ансын күрәм. Бергә булу мөмкин түгел икән. Тик нигәдер һаман сине сөям. Тормышымнан китеп югалырга, инде күпме була газапланып миңа. Гөл адашып йөреп язмыш буранында. Әйтелмәгән сүзләр барын беләм. Син башканың
Eytilmegen sözler barın bilem. Senin başkanın yarı ansın görem. Birge bolu mümkün tugel iken. Tiknigedir haman seni süyem. Eytilmegen sözler barın bilem. Senin başkanın yarı ansın görem. Birge bolu mümkün tugel iken. Tiknigedir haman seni süyem. Tiknigedir haman seni süyem. Tiknigedir haman seni süyem. Nay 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 nay. Nay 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 nay. Nay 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 nay. Nay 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 nay. Hit paradыбызны бүләкләр исемлегенә бай булган Ленар Фаррахов белән башлап җибәрәбез. Чәчәкләр, яхшы парфюм, комплиментлар, шарлар, концертка билетлар һәм башкалар дип санап китте ул. Егетләр, әнә, үрнәк алыгыз. Hayım, sina kilem bugün. Bulak alıp uşam yanına. Küpme vakit utep gitti indi. Kungel kayım yarsın aşkına. Sin yüreğimde, sin kungelimde, sin düşlerime keresin. Elimde sin, yüreğimde sin, uylarımda benim. Sina kilem yeşil sokmaklardan, ormanlarda kışlar sayrılar. Yüreğim aşkınıp sina bara, şatlıkların sıymay başıma. Kungulumda sin, yüreğimde sin, düşlerime keresin. Sin, kungulumda sin, yüreğimde sin, uylarımda benim. Sin kungulumda, sin yüreğimde, düşlerime keresin. Sin kungulumda, sin yüreğimde, sin uylarımda benim. Seni kurem, ap-ak gülmek yiyen, yıgıra kildin karşıma. Gözlerinde nurlar balkıp yana, biz bəxtli bugün dünyada. Seni kungulumda, sin yüreğimde, sin, düşlerime keresin. Sin, kungulumda, sin, yüreğimde, sin, uylarımda benim. Sin, kungulumda, sin, yüreğimde, sin, düşlerime keresin. Sin, kungulumda, sin, yüreğimde, sin, uylarımda benim.
Узган атнаның премьерасы бүген 8-нче урында. Әгәр дә җыр яисә клип ошый икән, 1320 номерына тавыш сүзен һәм җырчының номерын язып җибәрегез. Terek zengem kılsa demek min karşı alam. Terezene yağmur şüpse seni sağınıp kalam. Günüm işin başlansa da bulsan da sen koyda da yağmur koyaş şiller bulup min bitsenin yanında. Günüm işin başlansa da bulsan da sen koyda da yağmur koyaş şiller bulup min bitsenin yanında. Әйе, ярар килештек, сәгать 2-дә кафеда. Битеңе җилләр кагылсын, мин сине назлап үбәм. Яшен яшнәгәнне күрсәң, көнләшүемнән үләм. Көнем ничек башланса да булсаң да син кайда да яңгыр кояш җилләр булып мин бит синең яныңда. Көнем ничек башланса да булсаң да син кайда да яңгыр кояш җилләр булып мин бит синең яныңда. Күрсәң, димәк сиңа сокланам. Сиңа гашыйк булуымнан, мәхәббәтемнән янам. Көнем ничек башланса да булсаң да син кайда да яңгыр кояш җилләр булып мин бит синең яныңда. Көнем ничек башланса да булсаң да син кайда да яңгыр кояш җилләр булып мин бит синең яныңда. Көнем ничек башланса да булсаң да син кайда да яңгыр кояш җилләр булып мин бит синең яныңда. Мин бит синең яныңда. Анзор Набиуллин бүләкләргә килгәндә бик оригиналь булып чыкты. Бер елны 8 март бик салкын килде. Шул салкында бер кызның балкон астында авызыма роза чәчәген тотып җыр җырладым ди. Ай-яй, көнләшерлек булган бу Анзор. Әфәрин. Хәзер инде иде, җырыңа тукталыйк. Синең шаян күзләремә болай багалар. Нинди көчләр сөйлә, нинди көчләр кирпечларымнан агалар. Нинди көчләр сөйлә, нинди көчләр кирпечларымнан агалар.
er olup büyüklüke taban aşamin. Koyşakta başım tübeniyem, eminem sinnen koşamin. Koyşakta başım tübeniyem, eminem sinnen koşamin. Sinken bilmeyim, senin şayan gözler, niye bulay bilmeyim bağlar. Nindi kişiler söyle, nindi kişiler, kerfe kışlarından ol ağalar. Nindi kişiler söyle, nindi kişiler, kerfe kışlarından ağalar. Nindi kişiler söyle, nindi kişiler, kerfe kışlarından ağalar. Ралия Шарафиевага колбада роза шешкесін бергеннер. Иң оригинал бүлек шул булды үз гомеремдә ди ул. Бәйрәмгә әниемә чәчәкләр алып, авылыма кайтырга яратам дип серләшкән Ралия Шарафиева бүген 6нчы урында. Min yazlarda seni ışradım, sirli gözlerine qaradım da, bir ko'ruvda seni yarattım. Gözlerime qarab suyam deding, baxtim sen deding, yozmishim. Ko'z oldimdan ketmay seni hamon, suyib bilan to'lib qarashim. Men baxtli bor sen bo'lganga, nazlab sevişim, bari sen benim bəxt qışım. Gözlerime qarab suyam deding, baxtim sen deding, yozmishim. Ko'z oldimdan ketmay seni hamon, suyib bilan to'lib qarashim. Men baxtli bor sen bo'lganga, bu yonimda menga yo'g'ama. Tek senga baxt shot
Bul yanımda мәңгі юғалма. Тик сен генә бәхет таратучы, шатлык өләшүче җаныма. Мин бәхетле бары син булганга. Бул янымда мәңгі юғалма. Тик сен генә бәхет таратучы, шатлык өләшүче җаныма. Флорид Алсу Гиздатуллиннар лидерлар исемлегенә зур адымнар белән атлый. Ә бүгенге көндә алар безгә Египеттан кайнар сәламнәрен юллый. Чөнки Флорид Алсуга 8 мартка җылы якка юллама биргән. Әйдә. Иркәм җир читенә, китәргә дә әзер идең син. Шул сүзләрең өчен яраттым да, иң кадерле кешем хәзер син. Мәхәббәтне сынар өчен генә, кирәк түгел ерак китүләр. Җитә бары җаның тәнең белән, бер-береңне якын итүләр. Мәхәббәтне сынар өчен генә, кирәк түгел ерак китүләр. Җитә бары җаның тәнең белән, бер-береңне якын итүләр. Җирләргә китеп адашулар, кирәк түгел йөрәк күтәрмәс. Ышанычлы бит ул безнең сөю, күңелләргә җилләр үтәлмәс. Мәхәббәтне сынар өчен генә, кирәк түгел ерак китүләр. Җитә бары җаның тәнең белән, бер-береңне якын итүләр. Җирдә гөлләр башка төрле сайрый кошлары. Кирәкмәсәң мәхәббәтне сынау, яннарымда гына бул барып. Мәхәббәтне сынар өчен генә, кирәк түгел ерак китүләр. Җитә бары җаның тәнең белән, бер-береңне якын итүләр. Мәхәббәтне сынар өчен генә, кирәк түгел ерак китүләр. Җитә бары җаның тәнең белән, бер-береңне якын итүләр. Җитә бары җаның тәнең белән, бер-береңне якын итүләр. Җитә бары җаның тәнең белән, бер-береңне якын итүләр. Бер-береңне якын итүләр. Нәфисә Назарова 8 март бәйрәменә иң оригиналь бүләкне мәктәптә алган икән. Егетләр безгә чәчәк кибетендә чәчәкләр тотып төшкән фотоларны бүләк иткәннәр иде. Ачуландык та, көлдек тә дип искә алды Нәфисә.
Тормыш юлысын сүйкелтәле, өзің генә барып кыйыныла. Дуслар белән бергә барсаң исә, озын юллар кыска тоела. Дуслар кирәк, озын юлга чыксаң, дуслар кирәк серләр сөйләргә. Дусларыма атып җырлар җырлыймыш, шушы матур моңлы көйләргә. Кайга килгән чакта, уртаклашкан чакта шатлыкны, шундый чакта гына аерасың өчен дуслардан ялган саклыкны. Дуслар кирәк, озын юлга чыксаң, дуслар кирәк серләр сөйләргә. Дусларыма атып җырлар җырлыймыш, шушы матур моңлы көйләргә. Дуслар кирәк, озын юлга чыксаң, дусларыма атып җырлар җырлыймыш, шушы матур моңлы көйләргә. Дуслыкны гел саклагыз, дустыгызны сатмагыз, озын тормыш юлларын бергә атлагыз. Дуслыкны сатып алып булмый, биреп булмый аны бүләккә. Чын дусларның бәлик кадерләрен иңгә куеп кирәктән. Дуслар кирәк, озын юлга чыксаң, дуслар кирәк серләр сөйләргә. Дусларыма атып җырлар җырлыймыш, шушы матур моңлы көйләргә. Дуслар кирәк, озын юлга чыксаң, дуслар кирәк серләр сөйләргә. Дусларыма атып җырлар җырлыймыш, шушы матур моңлы көйләргә. Акчадан йөрәк ясап бүләк иткән Динар Зиянгировка әфәрин диясе генә калам. Бүләге шәп тә, кыйммәтле дә, файдалы да. Ә бүген Динар беренче эшлекне ачып җибәрә. Игътибар экраннарга. Көтәм язайын, ямлы майайын сарыгын, туган ягыма кошлар кайтуын сагына. Язны хош исе, татлы саф исе калада. Дөнья бизәле, нурга төреле яңада. Язын ярсы күңел тыю мөмкин түгел, йөрәк ешурын тапмай, бәхет сайрый да сайрый. Gitme gitme yemli yaz, sensiz ko'ngli bo'lmas. Gitme gitme yemli yaz, senda seyiz, senda naz.
Gitme gitme yemli yaz, sensiz ko'ngilli bo'lamas. Gitme gitme yemli yaz, senda suyu senda naz. Şomar kesleri, sirin hisleri tarala. Ko'ngil lazzatga, jon raqatga o'rala. Yozin muhabbat yeri teralib yoqinda. Qo'shiq buldira, onun yondira yolqinda. Yozin sirli kishlar dolu, jonda hislar dardli shodli yoshlik yozin. Kelminim bilan qolsin. Gitme gitme yemli yoz, sensiz ko'ngilli bo'lamas. Gitme gitme yemli yoz, senda suyu senda naz. Gitme gitme yemli yoz, sensiz ko'ngilli bo'lamas. Gitme gitme yemli yoz, senda suyu senda naz. Gitme gitme yemli yoz, sensiz ko'ngilli bo'lamas. Gitme gitme yemli yoz, senda suyu senda naz. Gitme gitme yemli yoz, sensiz ko'ngilli bo'lamas. Gitme gitme yemli yoz, senda suyu senda naz. Gitme gitme yemli yoz, sensiz ko'ngilli bo'lamas. Gitme gitme yemli yoz, senda suyu senda naz. Gitme gitme yemli yoz, sensiz ko'ngilli bo'lamas. Gitme gitme yemli yoz, senda suyu senda naz. Gitme. Үз кулы белән ясаган ат башы чаклы агач шкатулка тормышымда бик оригиналь бүләк булды диде чираттагы резидентыбыз. Күптән түгел генә хит парадыбызга килеп кергән Розалия бүген инде 2нче урында. Алга таба да уңышлар телим һәм үтеп киткән матур бәйрәм белән чын күңелдән котлыйм.
Birinchi o'rinda Madinam jiri bilan Artur Shugayepov. Jir yaisa klipi shu ekan, 1320 nomerini tovush sizin hamjirshining nomerini yozib yo'llag'iz. Yanında yaktı yıldız, yine mi yıldızın gına? Medine'm gülgayım, yine mi yıldızın gına bağırgayım? Kışkırıp jırlap jiberem Mılaygan şaklarımda Medine'm gülgayım Mılaygan şaklarımda bağırgayım Tatmus TV telekanalının premiyelerin topşırу tantanası 23 mart günü Piramida көңіл ашу үзәгендә узачак. Якыннарыгызга да, үзегезгә дә менә дигән бүләк. Килегез, күрегез, Tatmus TV каналы белән бергә булыгыз. 8 март көнне генә түгел, гүзәл затларыбызны һәр көнне сөендереп торыгыз. Һәм исегездә тотыгыз, ир-атлардан булган игътибарны без кыйммәт бәялибез. Яшьлек тавышы тамам, һәм мин Лиана сезнең белән сау булышам.